Хәерле көн, хөрмәтле караучыларыбыз. Бүген безнең студиябызда кунак бар. Ул инде һәрбер татарга таныш дип әйтәсем килә. Чөнки Илсур Гәрәй Һадиуллин исеме татар дөньясы белән нык бәйләнештә тора. Ул кайчандыр Бөтен Дөнья татар конгрессы рәисенең беренче урынбасары булып эшләде. Бүгенге көндә Татарстан Республикасы мәгариф министрының беренче урынбасары, Татарстанның атказанган укытучысы, фәннәр кандидаты. Хәерле көн, Илсу Гәрәй. Хәерле көн. Бүген студияда күрүебезгә без бик шат. Менә сезнең язмыш дип әйтәсем килә, һәрвакыт татар дөньясы белән бәйле. Сез укытучы, мәктәп директоры, мәгариф министры урынбасары, шәһәр мәгариф идарәсе җитәкчесе булып эшләгән шәхес һәм бүген дә сез мәгариф юлында. Инде тиздән сезгә 2-5 булачак. Әлбәттә, сезнең узган гомер юлы нәкъ шуңа тәңгәл килә дә. Әйтегез әле, менә укытучы һөнәрен сайлаганга күмисезме? Юк, үкенмим. Чөнки мин бит беренчедән татар. Сез әйттегез, татар дөньясын мәгълүм дип. Татар халкы яшәгән җирдә, татар халкы хезмәт иткән җирдә без яшибез, хезмәт итәбез. Шуңа күрә мин аның белән горурланам. Инде укытучы хезмәтен сайлаганга бердәген үкенмим. Монда үкенерлек әйбер күрмим дә, чөнки минем әнием укытучы иде. Туганнарымның күбесе укытучы. Һәм шушы һөнәрне сайлап, шушы һөнәргә хыянәт итмичә гомер буе шуның белән барганыма бик сөенәм һәм шатланам. Бу минем өчен бер горурлык. Укытучы исеме йөртү һәм аның укытучы буларак хезмәт итү, балалар белән эшләү иде элек хәзерге вакытта инде мәгариф системасында эшләп, мәктәпләрнең мәнфәгатьләрен, гомумән укытучыларның мәнфәгатьләрен саклау, яклау өстендә эш алып бару минем уйлавымча, ул бер дә зыян китерә торган әйбер түгел. Мәгариф системасы бер кайчанда, милли мәгариф системасы бер кайчанда тыныч кына булмаган. Ул һәрвакыт катлауландыра, гомумән гомерлек тарихы шундый булган инде. Кайчандыр хәреф алыштырганнар, кайчандыр дәресләрне бетергәннәр, кайчандыр өстәгәннәр, яңадан бетергәннәр, татар класслары ачылган, япканнар. Гомумән ул менә бер тигез ясылыкта гына бара торган әйбер түгел. Ул һәрвакытта да инде дулкын белән бергә милли мәгариф алга таба бара. Менә нәкъ сезнең эшләгән чорда шуның белән бәйле. Менә бүгенге көндә татар теленең теге укытылмау дигән әйбере, дәресләрнең кимүе, классларның ябылуы, гомумән һаман да шундый шаукым өстендә утырып торабыз. Менә мәгариф министрының беренче урынбасары буларак шундый сорау бирим әле. Бүгенге көндә татар теле татар мәктәпләрендә укытыламы? Татар мәктәпләре бармы безнең республикада? Сез әйттегез, мәгариф системасы бик катлаулы дип, чыннан да бик катлаулы. Ни өчен катлаулы дип әйтәсем килә минем, менә үземнең сорауга үзем җавап бирәм. Беренчедән, мәгариф системасында әти-әни, бала, әбисе, бабасы, туганнары, оныклары бөтен кеше бу системада яши, чөнки һәрбер гаиләгә бу мәгариф системасы үтеп кергән. Чөнки иртә белән йокыдан уянуга кемдер бакчага итә баласын, кемдер мәктәпкә итә, көне буе мәктәптә була, кайтканнан соң дәрес карый. Гомумән менә шушы система шуңа күрә ул җиңел түгел. Һәрбер кешенең бу системага үзенең карашы бар. Әлбәттә, монда тискәре яклар да җитәрлек, монда уңай яклар да күп. Һәрбер кешенең канәгать булуында тәэмин итеп бетереп булмый, чөнки мөмкин дә түгел ул. Бу хәзерге вакытта, җәмгыятьтә яшәгән вакытта мәгариф системасының күп кырлыгын исәпкә алып, без шуны әйтә алабыз. Күпме яхшы булган сайын, күпме тырышкан сайын, күпме яклар кергән сайын, халыкның фикере үзгәрә һәм таләпләр әлбәттә үзгәрә. Шуңа күрә мин уйлыйм, менә бу очракта системаның ник өчен алай катлаулы икәнен әйтәсем килә. Сез биргән сорауга татар мәктәпләре бармы ул, ничек эшләр алар дигәнгә әлбәттә бар. Менә безнең республикабызда 700 татар мәктәбе исәпләнә. Мин моны әйтәм исәпләнә дип, чөнки аларның һәрберсендә дә татарча укытып, татар телендә белем алып, тәрбия татар телендә булса да, аны тәэмин итә алмыйлар. Беренчедән бу шәһәрләргә кагыла. Шәһәрләргә генә түгел, хәзерге вакытта район үзәкләренә дә кагыла, чөнки анда әти-әниләрнең теләге буенча төгәл фәннәрне русча укытып, ЕГЭга, бер дәүләт имтиханына, аннан соң 9нчы сыйныфтан соң ОГЭга, имтиханга хәзерләнү йөзеннән русча укытуга күчтеләр. Шуңа күрә татар мәктәпләренең саны булса да, алар теге артык киммәсә дә, эштәлеге ягыннан аларны яхшыртырга, аларда телне тагын да яхшырак өйрәтергә дигән фикер ул безнең бар, әмма ләкин ул бездән генә тормый. Беренчедән, хәзерге вакытта дөньяда бик күп үзгәрешләр бар, бик күп интеграция процесслары, бик күп глобализация процесслары. Аннан соң законнар кабул ителә. Русча, рус телен дә белем бирү, тәрбия бирү үзенең ничек дип әйтим инде көчен ала.
Монысы беренче. Икенчедән, рус теленең үзенең дә хәле бик җиңелдән түгел, чөнки хәзерге вакытта менә шәһәр урамнарында, гомумән телевидениедә, радиода инглиз телендәге сүзләр, чит телдән килгән сүзләрне киреп кулланып, алар белән сөйләшү күбәеп китте. Нишләп соң гади генә сүзләрне татарча әйтү турында сүз алып барып та булмый инде. Русча да әйтү хәзер юкка чыгып бара. Булар глобаль мәсьәләләр һәм алар белән без борчылабыз да, аларны без хәл итү юлында эшләргә дә тиешбез. Ә менә татарча укыту дигәндә, тагын бер тапкыр әйтәсем килә. Татарча укыту мәктәп үзе сайлый, атана үзе сайлый, баланың фикерен, аның ихтияжын исәпкә алып, шуңа карамастан кызганычка каршы татар авылларында да, татар районнарында да менә шулай әкренләп русчага күчү процессы бара. Дәреслекләргә заказлар кими, без аңа бик борчылабыз. Чөнки безнең указлар, приказлар белән аны эшләп булмый, халыкның үзенең мәнфәгате, үзенең ихтияжы булырга тиеш, әтияни аңларга тиеш аны. Чөнки телне өйрәнеп, татар телендә фәннәрне өйрәнеп, син өйрәнүдән зыян килми. Мен сүзгезне беләм, сез кайсы телдә укыдыгыз мәктәптә укыганда? Мин татарча укыдым. Мин үзем химия укытучысы. Татарча химияны укыдым мин. Аны бетереп чыктым. Институтта әлбәттә русча укыдым. Хәзер татарча да укыталам, русча да укыталам, проблема юк. Әмма ләкин үзеңнең сөйләшә алмаганлыгыңны, үзеңнең укыта алмаганлыгыңны, үзеңнең булган проблемаларыңны менә мин шул телдә алганга күрә дип аңа тагып калдыру, аңа дөрес түгел. Әлбәттә дөрес түгел. Шуңа күрә мин уйлыйм, бу проблемалар җитәрлек. Менә чит регионнарда хәзерге вакытта безнең мәгариф министрлыгы татар мәгарифе көннәре үткәрә. Чиләбедә булып кайттык. Менә хәзер генә безнең Рафис Мирханович делегация белән барып кайтты. Анда министр белән очрашты. Алар белән очрашып, үзебезнең мәнфәгатьләрне әйтү, татарларның аларның булган проблемаларын сөйләп, аларны хәл итү юлларын сезнең белән берлектә эшләү, ул безгә әлбәттә уртак эшебез. Шуңа күрә минем әйтәсем килә шуны, хәзерге вакытта менә 2018 елны кабул ителгән 317 закон нигезендә безнең гомумән һәрбер мәктәптә, Россиянең һәрбер мәктәбендә, башлангыч мәктәпме ул, төп мәктәпме ул, урта мәктәпме ул, урта мәктәп буенча инде фикерләр төрлечә булырга мөмкин закон нигезендә. Туган телне өйрәнү күздә тотыла. Туган тел ул мәҗбүри. Менә безнең халык шуны аңлап бетерми чит регионнарда. Шуңа күрә законнар нигезендә син мәктәп директоры үзенең уку планында туган тел дигән бер строка булырга тиеш, бер юл булырга тиеш. Рус теле бар анда әлбәттә, рус әдәбияты бар, туган тел. Туган тел ул телисеңме син, теләмисеңме син, аны укытырга тиешләр. Мен үзем генә булдым ди татар. Мен син Чиләбедә яшим дим, мисал өчен. Минем әтиянием менә минем балам татарча укырга тиеш дип гарәзә язсаң, укытырга тиешләр. Укытырга тиешләр. Әгәр дә бер класста, бер сыйныфта дип әйтгәндә 25 бала була икән, 25 баланың 24-те урыс милләтеннән икән, шуның берсе генә татар икән, мин сезнең очракны әйтәм инде, сез язасыз гариза, мин туган телем, татар телен сайлыйм дип, өйрәнәм дип, килә дип. Сезгә шартлы тудырырга тиеш. Әлбәттә, сезнең бер бала өчен беренче класста бер баланы укыту авыр. Әмма ләкин менә мондый беренче класста бер бала, икенче класста 2 бала, өченче класста 3 бала дигәндә 4 бала төркемнәргә бүлеп, аларны берләштереп, расписаниены җайлатып укытырга тиешләр. Бу закон бузу. Моның өчен безнең бер хукук органнары, прокуратура алар карап, өйрәнеп, законның үтәлешен тәэмин итәргә тиешләр. Закон бузу дип атала. Менә аны безнең халык белергә тиеш. Закон бузу. Мин туган телемдә белем алу түгел, туган телемне өйрәнергә тиешмен. Закон нигезендә. Улай берне белергә тиешләр. Илсур Гәрәй, безгә мөрәҗәгать иттеләр, менә без күптән түгел Чувашиядә булып кайттык. Андагы укытучылар татар теле укыталар, анда рәхәтләнеп укыталар. Менә безгә дәреслекләр кирәк диләр алар. Безнең мәгариф министрлыгы әгәр дә алар сорап мөрәҗәгать итсәләр, без аларга дәресләр җибәрә алабызмы? Гомумән һәрбер субъектның үзенең бюджеты бар. Һәрбер субъект закон нигезендә һәрбер баланы бушлай, или бушка дип әйтим инде, бушлай аны тәэмин итәргә тиеш дәреслек белән. Шуңа күрә менә безнең республикабызда ул 300 миллионнан артык сум акча китә менә шушы дәреслекләргә. Без рус телендә, татар телендә, без алабыз, марий телендә, чуваш телендә сатып алабыз, чөнки чуваш белән марий дәреслекләрен без сатып алабыз марий һәм чуваш республикаларыннан. Ул безнең акчага. Чөнки ул балалар безнеке.
Чөнки алар безнең җирлектә яшиләр. Закон нигезендә. Шуңа күрә Чиләбедәме, Чуашстандамы, Башкортстандамы яшәүче татарларны шушы өлкәләрнең, шушы субъектларның мәгариф министрлыклары тәэмин итәргә тиеш дәреслек белән. Бу бер. Безнең конституция язылган, гомумән безнең программа нигезендә килгән милләттәшләребезгә без әдәби дәреслекне дә аннан соң мондый дәреслекләрне мөмкин кадәр булышабыз, бирәбез, әмма ләкин ул безнең хисапка гына булырга тиеш түгел, чөнки алар үзләре сатып алырга тиешләр. Килгән милләткә, килгән милләт вәкиленә без һәр вакытта ачык. Шуңа күрә аны аңларга тиешләр, чөнки ул дәреслекләр татар телендәме, чуаш телендәме тәэмин ителергә тиешләр. Менә шул. Илсур Гәрәй, менә хәзер сез ничә ел мәгариф системасында эшлисез? Исәпләгәнегез бармы? Мәгариф системасында мен 30 елдан артык, 89 елдан, менә 30-нче ел инде хәзер. Менә шундый камил туган телдә сөйләшеп, аралашып һәм һәрбер килгән кешенең кабул итеп, ярдәм итеп, булыша алганча булышып яши торган, эшли торган кешесез. Без моңа инанган, чөнки Татарстан Республикасыннан чит яшәүче татарларыбыз да белә моны. Чөнки алар белән һәр вакытта да элемтәдә, кайчан гына очрашуга чакырсак та, сез килеп, аларның сорауларына җавап бирергә әзер. Моның өчен бик зур рәхмәт сезгә. Ә менә татар телен мәктәпләрдә укытып кына саклап калып буламы? Яис ул гаиләдә дә булырга тиеш дип саныйсызмы? Безнең ике бала, без татар телендә, без бит татарлар. Безнең ике бала да инде мәктәпне бетерделәр, укыйлар, зурысы эшләй. Безнең бер кайчан да русча сөйләшкәнебез юк. Мен шуңа күрә теге менә татарча беләдер, балалар башкасына китте, анда онытты. Ничек мин аңламыйм, мин моны аңлый торган бу башка сыятырган әйбер түгел. Тел дип сөйләп бирибез, әйтәбез, чыгыш ясыйлар, язучылар китап язалар, дәреслекләр язалар, гомумән телевидение экраннарыннан сөйлибез. Ә бит үзеңнең гаиләңдә телне саклап калу өстендә эш алып бармасаң, синең хакың бармысың, хукукың бармы кемдер өйрәтергә. Шуңа күрә телне безнең балалар Аллаһка шөкер белә. Безнең вообще гомумән алганда проблема юк. Һәм без аны бер кайчан да проблема итеп куймадык. Кайсы телдә кирәк шул телдә сөйләшәбез, ә безнең татар телендә. Шуңа күрә мәгариф системасын ана калдырып, кайтарып калдыру дөрес түгел. Беренчедән, гаиләдә өйрәтеп, сөйләшеп, аңлашып, телгә булган мәхәббәтне үстергә кирәк. Әйтәләр инде кухня теле генә буламы, юк кухня тел. Ә безнең гомер үтә кухняда, безнең гомер үтә өйдә. Мәсәлән, без шунда ашыйбыз, шунда без дуга кылабыз, табын артына килеп утырабыз, ашаганнан дуга кылып китәбез. Димәк, безнең иртәнге сәгатьтә көнгә бирелгән программабыз балага ул менә бакчагамы, мәктәпкә өстәл артында башлана һәм тамамлана. Һәм тамамлана. Шуңа күрә димәк, без бит вакытлыча гына булсын ул көне буе без эштә, 12 сәгать менән дә 15 сәгать менән балалар да. Әмма ләкин бит гаиләдән башлана, аның бит шишмәнең башлангычы шунда. Шуңа күрә телне белмәгән кешегә һәм аңа булган анда булган проблемаларын мәктәпкә кайтарып калдыруга мен каршы. Әлбәттә, мәктәп булган тел базасын ныгытырга, үстерергә, мәхәббәт тәрбияләргә, әтиянәдән тәрбияләргә, эшләргә тиеш. Әлбәттә, без аның белән шөгыльләнәбез. Илсур Гәрәй, менә мәгариф шундай әйбер инде ул, укытучы хезмәте. Аның эше бер кайчан да бетми. Ул 8-дән башланып 6-да тамамлана торган эш көне түгел. Ул иртән башлана һәм мәңгелек хезмәт инде ул. Менә гаилә өчен вакыт каламы? Гаилә өчен вакыт кала. Мин шул гаиләгә кайткач, ашагач, кичке ашны ашаганнан соң инде ул була 8-дә, 9-да, соңрак та булырга мөмкин. Урамга чыгып кергәлибез инде без үзебезнең, мәсәлән, иптәшем белән дип әйтим мин. Һава сулап керәбез, әзрәк хозурланып йөрисең инде. Теге табигатьнең матурлыгына, якты дөньяны, яктылыкны бик күреп йөреп булмый. Парагы төшкәч кенә. Шуңа күрә үзебездән тора. Мин дөрес яшим әйтә алмыйм, үземне алай яшәргә тиеш түгелдер. Без барсын өлгерергә тиеш. Эшкә дә, гаиләгә дә, театрга да, башка җиргә барырга да, шөгыльләнергә дә. Ялда итәргә. Ялда итәргә тиешбез. Ләкин хәзер үзгәртеп булмый. Менә үзегез әйттегез бит, 2-5 дип. 2-5 миңа ул әллә бар инде ул 2-5, әллә юк. Чөнки күңел яшь, күңел 18-дә түгел. Аны теге күңел 18-дә дип әйтәләр. Алай була алмый ул. Нинди 18-дә булсын күңел? Син инде күпмедер күргән, күпмедер сынаулар аша үткән һәм йөгергә эсең килгәндә йөгерә алмыйсың, тиз арыйсың, күзең 100% күрмәй, ничәдә процент күрә. Колагың ишетмәскә мөмкин. Шуңа күрә монда теге күпме генә теләк булса да, аны эшләп бетереп булмый. Бар, дәрмән юк дип әйтәләр әле.
Ну, әле дәрт бар, дәртмен юк дип алай әйтер. Иртәрәк? Алай әйтергә иртәрәк, әмма ләкин барыбер, ничек дип әйтим, тырышырга кирәк инде. Үзебездән тора, теге тормышны яхшылагын күрү. Илсур, сезнең хезмәтне бәяләп Татарстан Республикасы Президенты быел укытучылар көнендә сезгә Татарстан Республикасының иң зур бүләкләренең берсе фидакарь хезмәт өчен орден медален тапшырды. Чын күңелдән котлыйбыз. Рәхмәт. Менә бүген сезнең туган көн. Сезгә бүген 55. Менә әгәр дә бөтен узган юлны, гомерне, хезмәтне, гаиләне, гомумән тормышны күз алдына китерсәк, сез үз узган юлыгыздан, үз тормышыгыздан канәгатьме? Дөресен әйтергә кирәк, бәлки тулысынча бик канәгать тә түгелдер. Чөнки әгәр дә хәзерге акылым булса, мин башкарак ташлаган булган булырмындыр. Әмма ләкин гомумән алганда, менә теге тумыштан алып хәзерге яшькә җиткән тормыш юлы менә бер чылбырга салып, андагы булган bütün кимчелекләрне, bütün авырлыкларны, bütün хәсрәтләрне, уңышларны, сөенешләрне, көенешләрне исәпкә алсаң, гомумән алганда канәгать. Чөнки Аллаһ Тәгаләдән сорап, канәгать булып яшәргә кирәк бит. Чөнки бүтәнчә булмый. Мәгариф системасыннан мин барып китмәгән булар идем. Мин гел әйтәм, мин гомер буе кызыктым врач булырга, табиб булырга. Менә шул шуңа күрә химиягә кирип, аннан соң күчермен дип уйлаган идем. Тормыш шартлары, тормыш, гаиләдәге булган проблемалар, хәсрәтләр аркасында, югалтулар аркасында менә шулай килеп чыкты инде. Шуңа күрә ничек кенә булмасын, барыбер канәгать. Теге нәрсәдә булса эшләнеп эшләнмәгән эшләр бардыр инде ул. Кимчелекләр дә җитәрлектер. Чөнки без илаһи теге бер әүлия түгел, әүлия булып та булмый. Чөнки безнең эшләребез бик тынгысыз һәм катлаулы. Шуңа күрә характерыбызда аңа мөмкинлек бирми торгандыр. Кешенең үзеннән тора ул, үзенең тынычлыгын саклау, үзен яратуны булдыру, сәламәтлегенә игътибар итү, гомумән башкасына. Гомумән алганда канәгать һәм минем әйтәсем килә шуны, тормыштан канәгать булмыйча интегеп, сыкранып яшәгәнем булмады бер кайчан да, Аллаһка шөкер. Гаиләм бар, балалар бар, оныклар булыр дип үмитләнәбез. Аннан соң туганнар бар, дуслар бар. Эшләгән җирдә, яшәгән җирдә, аралашкан кешеләр белән җирдә кемнеңдер хөрмәт бар дип инде сез әйттегез, анысы бәлки бардыр да, чыннан да теге ниндә булса уйнап, ясалмалык белән, теге әйтегез дешевый, эшсез популизм белән шөгыльләнгән булмады бер кайчан да, һәм ул кирәк тә түгел. Реклама да кирәк түгел безгә. Шуңа күрә тырыштык, эшләдек, мөмкин кадәр булдырганча булдырырга тырыштык. Милләт дип, эш дип, хезмәт дип, мәгариф дип. Шуңа күрә мин уйлыйм, шуңа күрә гомумән алганда канәгать дип әйтергә була. Әзәгәч, мин сезнең гаиләгезне яхшы беләм. Нәсимәне, тормыш иптәшегез Нәсимәне дә беләм. Улыгыз Рушан, кызыгыз Камилә менә дигән балалар тәрбияләп үстердегез. Киләчәктә дә менә алар сезгә шатлыклар гына, сөенечләр генә, игелек кенә күрсәтеп яшәсеннәр. Исән сау тигезлектә яшәргә язсын. Менә бүген туган көн, әле бүген котлаулар бик күп булыр. Без бөтен дөнья татар конгрессы, гомумән татар дөньясы, милләттәшләребез исеменнән сезне чын күңелдән юбилеегыз дип әйтик, котлыйбыз. Исән сау булыгыз, һәр вакытта да кирәкле булып яшәгез. Сезгә Ходай Тәгалә бәрәкәтле гомер бирсен. Алла бирсә, алда очрашулар булсын әле. Рәхмәт сезгә, бик зур шул хәтле күтәрдегез, шул хәтле мактадыгыз. Әлбәттә, теге ничек дип әйтим инде, бу көнне мин юбилей дип инде ул туган көн. Туган көн бит бүген бар да, иртәгә юк. Яшәргә омтылырга кирәк инде. Әлбәттә, рәхмәт кутлаганыгызга. Рәхмәт җылы сүзләрегезгә. Рәхмәт минем менә шулай күтәреп кеше алдына чыгарганыгызга бик зур рәхмәт. Мен беренче генә тапкыр түгел инде сезнең белән гел очрашып торабыз. Шуңа күрә алга таба да исән сау яшәргә язсын. Бер-беребезгә ярдәм итеп, сөенеп, бер-беребезнең рәхәтләнеп күзенә карап, уялмыйча, күзне, карашны яшермичә яшәргә язсын. Бергәләп дус булырга язсын. Сәламәтлек бирсен Ходай барыбызга да. Һәрбер әйтелгән теләккә балаларга да, тормыш иптәшенә дә, гаиләбезгә, туганнарга да, үзегезгә дә амин, амин, амин шулай булсын дип әйтәсе килә. Рәхмәт бик зур. Амин, шулай булсын. Рәхмәт. Бүген безнең Дөнья студиясендә кунакта Татарстан Республикасы мәгариф министрының беренче урынбасары, Татарстанның атказанган укытучысы, педагогика фәннәре кандидаты Илсур Гәрәй Һадиуллин булды. Ә мин Гөлнә Шәйхи бүгенгә сезнең белән саубуллашам.